Biz özümüzün tariximizni yaxshi bilirga tiyishmiz. Madaniyatimizni, tilimizni, dinimizni. Agarda biz özümüzün dinimizni, millatimizni, tariximizni, qo'yan kelganimizni bilsak, tomirimiz niq bo'lsa, bizning kelajak bor. Teatrallashtirilgan programmada musulmonlarning g'irf-odatlari ko'rsatildi, munojotlarni eshittirdilar, totar yig'lalari taqdim etildi. Isim qo'shuv yig'lasin Navruz avli folklor turkumi ko'rsatdi. Boshqa biriyatda bo'lsa, ayaratiga qiymatli badalara baratilgan. Үзебезнең коллективлар Сандугач, Шулпан коллективы һәм матур исем кушу фольклорын алып килдек. Безнең кызлар хәзер инде күптәннән шушы бәйрәмнәрне көтеп алып, тырышып, әзерләнеп килдек. Navruz avli җыр һәм биюләре белән дан тоткан авыл. Дусмат мәдәният йорты төбәктә иң күп татар төркемнәре эшләп килгән авылларның берсе. Мәсәлән, мәдәният йорты каршында эшләп килгән 3 төркем халык ансамбле исемен йөртә. Бу фольклор коллективына йөрүчеләрне туган тел һәм аңарда башкарыла торган җырлар берләштерә. Моңга гашык төркем инде озак еллар бергә. Мусульман диненә багышланган күргәзмә төрлелеге белән аерылып торды. Информацион фотостендлардан алып, сирәк ишри торган китапларга кадәр. Оренбурдагы мусульман диненең тарихы турында, Оренбурдагы мәчетләр турында китаплар бездә. Мусульман мәдәнияте көнендә катнашучыларга үзләрен борчыган сорауларга дин әһелләреннән җавап та алырга мөмкин иде. Оештыручылар да, кунаклар да канәгать. Без куанып катнаштык менә бу бәйрәмдә. Күрәбез, клубларыбыз тулы. Халыкларның йөзләре ачык, мөлаем, елмаешалар. Шуңа күрә барыбыз да канәгатьтер дип уйлыйм бу бәйрәмдән. Мондый бәйрәмнәрне бик кирәк дип саныйм. Чөнки инде без менә берничә авыл мусульман халкы очраштык, шунда аралаштык, төрле выставкалар күрдек. Чит төбәкләрдә телне саклау иң зур кыенлыкларның берсе. Телне саклау дин аша, мәчетләр ярдәмендә дә тормышка ашырылырга тиеш дигән фикердә калды оештыручылар да. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова